Аллага тапшырып, җәйнең уртасына да килеп җитеп утырабыз. Авылларда хәзер печән өсте дигәндә минем балачаклар искә төшә. Балык Биштәсе районындагы Күки авылында халык урманга агыла торган вакытларда инде улысы кичесе бер атна башлап печән чабасың. Аннан соң җыя башлыйсың, бөтен әбиләрдә, бәбиләрдә менә инде ул печән җыганда. Яңа сабылган печәннең исе шул хәтле гаҗәеп тәм, ул мәңге истә кала инде. Печән җыганда китереп яңгыр ява, сөйнәсең инде менә җыеп бетерәбез дип, ул синең бөтен эшләреңне юкка чыгарып ташлый. Аннан соң печән кайтара башлыйсың инде. Трактор көтәсең, көне дә, төне дә халык печән ташый инде. Күршеләр, туганнар җыелышып, шунысы күңелле инде бергә эшлисең. Тезмәдәге кешегә бик авыр инде да, эсседә, тезмәдә тутыра, тузан. Аннан соң мәктәп елларында өлкән класслар колхозга да печән җыюда катнашалар. Кызганыч хәзер колхозы да юк, тірлеге дә юк. Хәзер болыннарда 1 метр печән үсә, элеккеге кебек көтүләр дә җөрми, элек көтү җөреп, бөтен чирәмнәрне печәнне ашап бетерә торган хәзер менә кызганыч. Колхозларны бетерүне мин бер дә хупламыйм, ул торырга тиеш иде дип саныйм мин. Кешеләр калган булыр дип, эшсезлек шуның аркасында. Кешеләр хәзер авылда печән өсте дидек тә менә берничә кеше генә әзерли печәнне. Фермерлар гына, хәзер сыерлар аз, шуңа күрә кешеләр хәзер 80% өйдә утыра, шул 20% авыл халкының печән әзерли мөгаен. Шуңа күрә мин фермерларга бик сабырлык телим, уңышлар телим, печәннәрен яңгырларсыз гына җыеп алсыннар иде. Әле мин уйлыйм, шул фермерларга печән сыер асраган кешегә гаиләдә бер кеше күпме сөт тапшырганнан соң хезмәт стажы да язылсын иде дип уйлыйм әле мин. Менә шул авыл халкына сабырлык, түземлек, тырышлык бүген көннәрдә уңышлар белән эшләп чыксыннар үзләренең печән эшләрен.